Ничек хәлләр? Минем исемем ничек? Mouse Music. Азатлык өчен. Азатка азат. Мәгәрә өчендә караңгы һәм бик салкын. Миңа кирәкми ялкын, мин үземә казыйм упкын. Алып кит мине дулкын, әдрән диңгез буена, җир асты хәшәрәтләре туена, иблиснең куенына чират тора, кызыл кара, алтын урта арка таба. Курка минем телем, агылы текле тура, бик усал бу умарта, карты мине катырта, акыра баш биенә тирес тутыра. Мин бирәлен умырам, мин усал мин тилергә, минем тәнемне шок ителгән, шокынчыклар сөенгән. Аларның көннәре саналган, сорадым Тәңредән, синең дуаларың сакланмас салкын хәбәреңнән. Кадерләмә беркемне, берсе дә озакка түгел. Туфракка күмел, күмердән кара минем күңел. Туфракка күмеләм һәм шытып чыгармын туфрактан. Минем җаным ит, минем җаным кан. Мин бары тик, кабатлыйбыз. Мин бары тик, китермә газап. Әйдә, мин бары тик, мин бары тик, мин бары тик, китермә газап. Мәгәрә эчендә караңгы һәм куркыныч, Кажушында ычлы кылыч, калдым хәлгә аяныч. Тыштан бик тыныч, ләкин эчемдә җиһәт. Бу илдә барсына риза булу, үз-үзеңә хыянәт. Агыла ләгънәт, агулана бу милләт. Тукмарлар белән сөйләшә, минем белән бу дәүләт. Минем итем белән туклана явыз кабахәт. Туганнан бирле дәһшәт, ишеген япты җәннәт. Мәгәрә мине йота, мәгәрә мине бик нык ярата. Мәгәрә мине сыта, мәгәрә мине кирәк чагында акылга утырта. Мәгәрә мине үдә күрә, шуңа күрә, мин биредә кылган түрә, утка сикерәм. Мәгәрә мине йота, мәгәрә мине бик нык ярата. Мәгәрә мине сыта, мәгәрә мине кирәк чагында акылга утырта. Мәгәрә минем шәхси нәфрәт, ватаным итмәм. Түшәме түбән, аерып булмый күзәнәктән. Мин бары тик, әйдә, мин бары тик, китермә газап. Мин бары тик, ит мине азат. Мин бары тик, ит мине азат. Мин бары тик, ит мине азат. Һәм китермә газап, юк, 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 китермә газап. Мин бары тик, мин бары тик, мин бары тик, мин бары тик.